15-нче бүлек. Биби Җамал апа бөтен тынычлыгын җуйды. Улындагы үзгәрешләр аны йырып чыга алмаслык вәсвәсә һәм кайгы-хәсрәт упкынына салды. Әгәр Хәбирнең йөзе моңсу булса, Биби Җамал апа күңелсезлеккә чумды. Әгәр Хәбир йөрәгендәге шатлыктан канатланып очынып кайтса, ул икеләтә борчылды, икеләтә өзгәләнде. Улының әүвәлеге кебек булмавы, кайгы-шатлыкларын анасы белән уртаклашмавы, йомылуы Биби Җамал апаны шаштырды, ут йотып яшәргә мәҗбүр итте. Ул җае чыкса да, чыкмаса да шул турыда сөйләште. Улының кайларда йөрүен, кем белән очрашуын, төннәрен нинди Мәдинә белән саташуын белергә теләде. Ә улы күңел капчыгын чишергә ашыкмады. Анасының төпченүләрен әле икенчегә борып җибәрде, әле «Мин инде кечкенә бала түгел, әни, начар юлда йөрмим» дип кырт кисте дә, Биби Җамал апаның болай да телем-телем телгәләнгән бәгыренә тоз сипте. Биби Җамал апа тыштан сиздермәскә тырышса да эченнән: «Һәй, бу бала дигәннәре, йөрәкләрне пәрә-пәрә китерә бит. Бала итәктә чакта сөйдерә, итәктән төшкәч көйдерә дип белми әйтмәгәннәр икән шул» дип ачыргаланды. Хәбир көн сайын Мәдинә янына китеп югала башлагач, Биби Җамал апа тагын да үзсезләнә төште һәм улыннан Мәдинәне өйгә алып килүен таләп итәргә кереште. Бер синнән генә калган эш түгел, ярсыю, илдә бар эш. Ана кешегә күрсәтергә тиеш, диде. Хәбирнең ашыкмаганын күргәч, авыруга салышты. Кәефем юк, билләрем сызлый, йөрәкләрем кага, алып кил әле шул Мәдинә дигәнеңне. Тыңлый торган нәмәстәкәен алып килеп тыңласын әле, яхшы дарулар язып китерсен әле, бәлки кулы җиңел булыр. Хәбирнең үтенечен Мәдинәгә әйтте. Аның гаҗәпләнүенә каршы Мәдинә бер сүзсез риза булды һәм әлеге хәтле өенә чакырмаган, әнисе белән таныштырмаган өчен үпкәсе барлыгын да сиздереп куйды. Кешегә күрсәтмәслек җирем юк ич минем, нигә куркасың? Ул нинди сүз, Мәдинә? Әни сине күргәч үк яратыр. Җамал апа атна буе әзерләнде. Сандык төбеннән элекеге тормышның кызганыч калдыклары булган челтәр пәрдәләр, аз гына тартсаң исә таралып төшәргә торган, сизрә беткән әдрәс җәймәләр чыкты. Аларның тузган булуларына Биби Җамал апаның күңеле кырылса да, ул икенче ягын уйлап куйды. Начарның яхшысына караганда яхшының искесе шәбрәк. Мондый милли бизәкләр, төшкән җәймәләр кемдә бар әле ул хәзер дип уйлады. Мәдинә киләсе көнне Биби Җамал апа туйга хәзерләнгән кебек булашты. Талкыш кәләби пешерде, пәрәмәч камыр куйды. Күреп китсен, ни җитди генә гаилә белән эш иткәнен белеп китсен. Бер тавышы Биби Җамал апаның уйларын бүлде. Ул кәнәфидән сикереп төште дә, абына сөртенә, ләкин көзгегә карарга онытмыйча, ишеккә таба йөгерде. Ишекне ачты. Башта аның күзенә улының чөгендер төсле кызарган йөзе чалынды. Аннан бер кырыйдарак ул үзенең төн йокыларын качырган затны, оялудан башын аска игән Мәдинәне күрде. Ошамады бу йөз Биби Җамал апага. Һәм ул авыз эченнән генә мыгырдап исәнләште дә җилтерәп кереп китте.